Фәүзия исемле песи белән Зөлфирә исемле төлке. Борын-борын заманда түгел, ә бүгенге заманда бер урманда яшәгән ди булган ди Фәүзия исемле песи белән Зөлфирә исемле төлке. Алар бик якын күршеләр булганнар, бер-берсенә кунакка йөрешкәннәр. Хәтта берсе нинди ризык тапса, икенчесе белән һәрвакыт бүлешергә сөйләшкәннәр. Бер көнне песи төлкене никадәрле ышанычлы дус икәнен белер өчен сынап карарга була. Ул Зөлфирәнең иң яраткан ризыгы балык икәнен яхшы белгән. Фәүзия иренмичә балыкны эзләп таба һәм төлке күрмәгәндә генә аның ашый торган савытына салып та куя. Ә үзе качып кына дустын күзәтеп тора. Менә Зөлфирә чыга. Балыкны күрү белән, песинең килгәнен дә көтеп тормыйча, ашый да башлый. Шул вакыт, бер нәрсә дә белмәгән кыяфәт чыгарып, Фәүзия килеп чыга. Төлкенең хәлләрен сораша. Нигә мине көтмәдең? дип сорый ул аннан. Төлке башта каушап калса да, хәйләне тиз уйлап таба. Дустым, бу балыкны ашаган песиләрнең мыеклары коелып бетә икән дип ишеттем. Шуңа да синең белән бүлешмәскә булдым, ди ул. Мыеклар сиңа бик кирәк бит. Әйе, мин мыекларым ярдәмендә исне тиз сизеп алам, ди песи. Аннары, бу хәйлә капчыгы белән нигә сөйләшеп торам соң әле дип, аның яныннан бер нәрсә дә аңлатып тормыйча киткән дә барган. Менә шул көннән песи белән төлкенең дуслыгы беткән.